Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шәһәрнең яр буе паркын төзекләндерүгә керештеләр. Эшләр нинди этапта бара? Шулда республикада 2023 елда төзекләндереләчәк ишек алларын, скверларны, паркларны һәм яр буйларын билгеләү өчен тавыш бирү дәвам итә. Шуллар нинди объектлар өчен тавыш бирә? Шәһәрнең яр буе паркын төзекләндерүгә керештеләр. Бетон эшләре өчен аерым бер территория уратып алынды. Эшләр спорт сарае тукталышыннан алып, урманга кергәнчегә кадәр башкарылачак. Теманы Лилия Хабибжанова дәвам итә. Огородили. Будем снимать растительный слой и заполнять глиной и трамбовать. Соңыннан бетон эшләренә тотыначаклар. Яр буе паркын төзекләндерүнең беренче этабы кысаларында урманга керү мәйданчыгы булдырылачак. Прораб Фәргат Зөбәеров әйтүенчә, спорт сарае тукталышыннан башлап урманга кадәр брусчатка салыначак. Следующий этап будем раздалбливать эту бетонку и тоже будем асфальт будем убирать, тоже будем бетонировать и тоже стелить брусчатку, и в парк прибрежный проведем освещение. Бетон эшләре 2 атнага сузылыр дип көтелә. Һава торышы комаушауламасын һәм техника гына эшләсен дип прораб. Биредә велосипедларны прокатка биреп пункты, кофейня һәм ял итү зонасы булдырырга ниятлиләр. Ерак түгел этләр өчен мәйданчык урын алачак. В принципе, нас все устраивает. Все здесь хорошо, природа. Но если опять же будет благоустройство, это плюс. Урманга баручы юлны велосипедчылар һәм җәяүлеләр өчен бүлеп ясаячаклар. Уртасында яшел барьер булачак. Урман эчендәге балалар һәм спорт зонасында үзгәреш көтә. Аларны бер-берсеннән аерым һәм яңартып ясарга уйлыйлар. Соңрак күлгә тотыначаклар. Аны чистартып, янында кофейня һәм утыргычлар урнаштырырга ниятлиләр. Чтобы немножко это около озера было лавочки, чтобы люди посидели. Здесь же приходят старые люди отдыхать. У них это, они же отдыхать хотят. Они постоянно на деревьях, на этих сидят. Вот чтобы им комфортно было. Нужно обустроить, я думаю, это парк. Но против кафе мы. Чтобы кафе не на берегу, а где-то у входа. Яр буе паркын 3 этапка бүлеп төзекләндерәчәкләр. Проект бәясе 185 миллион сум тирәсе. Аның буенча Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман-Бикмамбетова командасы эшләде. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей. Яңалыклар. Шолыда бүтін Татарстандагы кебек үк республикада киләсе 2023 елда төзекләндереләчәк ишек алларын, скверларны, паркларны һәм яр буйларын билгеләү өчен тавыш бирү дәвам итә. Сораштырулар уңайлы шәһәр тирәлеген формалаштыру федераль проекты һәм безнең ишек алды республика программасы кысаларында үткәрелә. Шаулар нинди объектлар өчен тавыш бирә? Тулырак алдагы материалда. Төзекләндерү объектлар өчен тавыш бирү апрель айында ук башланды. Шолы исемлегендә 6 пункт бар. Фикрәт Табиев яр буе ГЭС бистәсендә мәдәният һәм ял паркы, яр буе паркы төзелеп килүче Җәмигъ мәчете янындагы мәйдан, Лесной күле, шулай ук автозавод проспекты буенча Тынычлык урамыннан Шулманга кадәр җәяүлеләр зонасы. Самое главное — это QR-код, на который можно навести камеру. Сразу переходим на сайт городская среда tatar.ru. Внизу можно сделать выбор. Все это, в принципе, очень просто. Дальше попадаем в опросы. У меня уже опрос пройден, самое главное. Самые первые волонтеры проголосовали. В принципе, все это легко, оперативно. Автоматически мы переходим на сайт. Выбор сделать это буквально пару секунд. Шолларга шулай ук үз ишек аллары өчен дә тавыш бирергә тәкъдим итәләр. Сораштыру нәтиҗәсендә алар безнең ишек алды республика программасына тизрәк эләгә алачак. 5001. Ну, то есть тротуары там, чтобы парковка больше была, потому что парковаться бывает негде вечером. Если там вот действительно парки Победы вы сделаете, ну, как говорится, наш город пойдет навстречу и действительно сделает этот парк привлекательным, ну и все другие также. Сораштыру 9 майга кадәр дәвам итәчәк. Анда 14 яшьтән өлкәнрәкләр кешеләр катнаша ала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татэнерго җәмгыять филиалы Яр-Чаллы җылылык челтәрләрендә 2021-2022 елгы җылыту сезоны нәтиҗәләре һәм киләсе сезонга әзерлек эшләренә багышланган матбугат конференциясе үткәрелде. Чаллыда җылыту сезоны 2021 елның 9 сентябрендә башланып, агымдагы елның 30 апрелендә тәмамланды. Җылылык сезонында турбаларда 79 зыян күргән урын ачыкланды. Алар вакытында ремонтланды. Узган сезонда барлыгы 22 километрдан
ортық жылылық шілтерлері 520 жылылық беру пункті түзіклендірілді. Бұйыл есе 1995 километр жылылық шілтерін ремонтларға жиыналар. Бұғызған сезонға қорағанда 2 топқыр кемірек. Шақарда жылылық шілтерлерінің искеруі актуаль мәселе болып қала бере. Шолдағы жылылық шілтерлерінің 51% тұзған. Шолайық жылылық тұрбаларын гидравлик сынауларға да тоқталдылар. Ол 4 этаптан ұзашақ. Оның бірінші этабы 24 майда тамамланырға тиеш, екінші этап 15 июньде башланып, 28 июньде қадар дәуам етешек. Кама һәм Урал буйларында ислам динем шундай исем астында Шолы дәүләт педагогика университетында Россия күләм фәнни гамәли конференция узды. Аны Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайыннан оештырдылар. Конференцияда танылган фән гамәлимнәре катнашты. Хәтта Төркиянең фәлсәфә докторы да онлайн режимда чыгыш ясады. Әйтергә кирәк, Шолы дәүләт педагогика университетында гуманитар фән үсешенә Кама һәм Урал буйлары халкы мәдәни тарихын, әдәбиятын өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Шахришол газетасы 30 елдан соң пятачокларына кире кайтарды. Оларның тәүгесе 20 майда шәһәребезнең Җиңү паркында үтте. Шолы һәм КамАЗ заводы совка баскан чурдайлыгы кишәләр төзелешкә җыелган яшьләрнең бердән-бер күңел ачу урыны булган. Авыр хезмәт көненнән соң алар анда гармун киләренә кушылып рәхәтләнеп бейгән. Бу юлы да шәһәрдәшләребез кимен куймады. Яшьлек елларын искә алып күңел ачты. Бәйрәм кичәсенә шоулардан тыш якын тирә район шәһәрләрдә яшәүчеләр килде. Заманында Шолы пятачокларын гөрләткән гармончы Илдус Хадиев элекке гадәте буенча кичә үтәсе майданга беренчеләрдән булып килгән. Халык җыелганчы гармон телләрен санап бармакларын күнектереп аласы бар. Ул башта 29-да инде теге жилой домнар булгач, анда теге тавыш бит инде анда уйнап булмай, без аны монда 30-га Шишкинскийның артына чыгардык инде без шунда пятачоклар шунда булды. Пятачокларга сусаган халык үзен озак көттермәде. Күз ачып өлгергәнче бию майданчыгын тутырды. Кайчандыр алар иңгәен куеп шәһәр төзесә, бүген инде кулга-кул тотынып, үзләре булдырган матурлык арасында бию көйләренә әйләнде. Шамил Зиннурович Закиров Казаннан энергетик мәдәният сарайының директоры итеп җибәрелде. Ул безне барыбызны да җыеп, әйдәгез моны авылча да итеп, шул вакытта шәһәрчә дә иттереп, үткәрик әле шушындый кичке уеннар дип. Мәгълүм булганча, әлеге кичәләр заманында яшьләрнең танышу урынында булган. Чарага килүчеләр арасында да пятачок кавыштырган парлар бар иде. Шул пятачокта баргачында очрашып, танышып инде 46 ел бергә яшибез. Кичәдә пятачок кавыштырган парларга Шәһри Чаллы редакциясе коллективы исеменнән бүләкләр дә тапшырылды. Уен бәйгеләрдә сталыкларын сынаган актив катнашучылар да махсус призларга лаек булды. Шулай ук үзешчән сәнгать сталары сәхнә түренә менеп, үз сәләтләрен дә күрсәтте. Пятачокларның социаль әһәмияте дә салды. Татар яшьләрен берләштерүдә, милли кыйммәтләребезне саклауда, әлеге кичәләр заманында бәйләп бетергесез өлеш кертте ди. Чараны оештыручы Шәһри Чаллы газетасы баш мөхәррире Резида Исупова. Кызганычка каршы 30 еллап инде пятачокларга чыкканы юк. Без инде әзер бәйрәмнәргә барабыз, утырып карыйбыз да кайтып китәбез. Ә менә элекеге шикелле үзебез биеп, күңел ачып, менә җилкенеп, яңа көч алып, энергия алып кайтып киткән бәйрәмнәр аз. Менә шушларны яңартасыбыз килде. Шәһри Чаллы редакциясе коллективы шәһәр мәдәният идарәсе белән берлектә пятачокларны ай сайын үткәрергә исәп тота. Киләсе пятачок 9 июньгә планлаштырылган. Илшат Султанов, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 22 июня. ДК «КамАЗ». Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.